дуслар, сезнең белән яңа тапшыруның алып барышчысы мин, Венера апа. Һәм инде безнең тапшыруның исеме ничек дип уйлыйсыз? Әйе, әлбәттә Венера апа маҗаралары. Һәм инде безнең беренче чыгарылышыбыз иске татар бистәсеннән старт ала. Һәм безнең беренче нуктабыз булып, ничек дип уйлыйсыз? Әйе, ул Крәшеннәр ширкәве. Сезнең реакциягызны аңлап була. Нинди инде бу тагын ширкәүләр дип уйлагансыздыр сез, кадерле дуслар. Ләкин Венера апа маҗараларын тапшыруның максаты ул да булса Казанның кызыклы, ләкин таныш булмаган җирләр белән таныштыру. Әлбәттә, Казанда ширкәүдән башка кызыклы урыннар бик күп. Ул да булса төрле уку йортлары, музейлар, биналар, һәйкәлләр, ләкин үземнең субъектив фикерем буенча мин менә бу ширкәүдән башларга булдым. Менә дуслар, татар бистәсе уртасында дәү көмеш тәре басып тора. Кызык, ләкин бу безнең тарих һәм без аны белергә тиешбез. Әлеге ширкәүнең исеме Церковь во имя чудотворной иконы Тихвинской Божьей Матери. Әлеге ширкәү 17-нче гасырның уртасында, ягъни Явыз Иван Казаныбызны басып алганнан соң 100 ел үткәч төзелә. Белгәнегезчә, бу чорда ширкәүләр актив рәвештә төзелә һәм шундый ук актив рәвештә мәчетләр җимерелә. Ширкәү дигәчтен күз алдына караңгы, алтын иконалар белән тулы, шәмнәр белән тулы җир күз алдына килә. Ләкин карагыз бу ширкәүгә, миңа ул нишләптер татар мәчетен күз алдына китерә. Шундый ук зур, ак, пөхтә һәм матур. Бер сүз белән әйткәндә, үзенчәлекле. Кызганычка каршы безгә ширкәү эчендә видеосъемка ясарга рөхсәт итмәделәр. Ләкин без аның эченә кереп, батюшка белән исәнләшеп чыктык. Менә шундый кызыклы, үзенчәлекле җирләр белән киләсе тапшыруларда да без сезне таныштырырбыз, кадерле дуслар. Ә сезнең белән Венера апа маҗаралары тапшыруның алып барышчысы мин, Венера апа идем. Киләсе тапшыруларга кадәр